Gamil efendi, менә бүгенге пикетта инде мөрәҗәгатьләр күрсәтелде, аларга имзалар җыелды, шушы мөрәҗәгатькә имза куелды. Аларның эштәлеге әйтеп китсәгез иде, ни хакта бу мөрәҗәгатьләр? Бу бөтен мөрәҗәгатьләр Рафис Кашаповны яклап, аны чыгаруны таләп итеп, без Татарстан җитәкчелегендәге менә мөрәҗәгатьләр һәм башка урыннарга җибәрергә булдык. Менә инде кул куючылар булдымы, күпме кеше кул куйды? 30 кеше кул куйды бу мөрәҗәгатьләргә. Әле без бу почталарны дәвам итәчәкбез. Әле тагында булыр дип уйлыйбыз. Килмәнәмендә басты сөйләп. Атып плакатны язып. Айдар әфәнде, менә Рафис Кашаповның инде Төркия президентына сыйыну урыны сорап язуы турында инде матбугатта булды. Шушы сыйыну урыны сорауны сез ничек кабул иттегез? Мин аны уңай кабул иттем, бу табигый, чөнки бу шартларда пичмакка куып кертелгән җанвар дип әйтим икән инде табигый мәкаләне кулланып, ул ниндидер үзенә күрә котылу чарасы эзләргә тиеш. Әмма ләкин аерым кешенең сәяси пичмак сорап кына бу татар милләтен коткару мөмкин түгел. Безнең милләт күп тапкырлар бигрәк тә Явыз Иван басып алган көннәрдә Төркия дәүләтеннән сәяси пичмак сорап караган иде. Әмма ләкин без ул пичмакны кабул керә алмадык. Төркия безгә бер кашан да аны бирә алмады. Әмма ләкин бу шартларда Төркиягә, Төркиянең җитәкчелегенә Россиянең кылган кыланышларына карата үзенең игътибарын арттырырга тиешлеге көн күп ачык. Төркия бигрәк тә Төрки дәүләтләр, башка Төрки дәүләтләре булмаган Төрки милләтләрне яклау буенча бик әз эшлиләр, хәтта эшләмиләр дип әйтер идем. Безнең әллә кайчан уртак радиобыз, уртак телевидениебез, уртак журналларыбыз, уртак газетләребез, уртак хәтта туристик оешмаларыбыз, барлык гражданлык җәмгыятендә була торган барлык оешмаларыбыз булырга тиеш иде. Рафис Кашаповның бүгенге шартларда төрмәдән торып Төркиягә сәяси пичмак сорап мөрәҗәгать итүе мөһим татар милләтенең табигый адымы ул. Шишимлар куллакрау тупасылып тора. Я бит татар пикеткә шас килмәйди. Тосын әйтчәгез шулар. Yıllar mətut tutar. Mi kul koyar mətut.